Сәлем. Эфирда Яшьлек тавышы, минем исемем Юлия Нигъматуллина. Гадәттәгечә тапшыру сайын без җырчыларыбызга бер сорау биреп, аларның фикерләре белән танышабыз. Бүгенге тапшыруда бик тә урынлы темага тукталырга булдык. Кышның салкын көннәрендә җырчыларыбызның кәефләрен нәрсә күтәрә? Әйдәгез ачыклап китик. Бәлки сез дә үзегезгә файдалы ысуллар табарсыз. Бүген тапшыру кысаларында кемнәрнең клубы соңгы тапкыр күрсәтелә? Кем белән саубуллашабыз икән? Әйдәгез ачыклыйк. Телеэкраннарыбызда отнабызның премьерасы. Яшик диләр бергәләр, күп вакыт алай булмый. Язмыш бит бездән тормый. Рәнҗемә миңа балам, булмады башка чарам. Кай вакыт шулай тормыш, Алла бүтән борылыш. Нидер була арада, тотып калмый балада. Вакытны сузу артып, өзелер җипне тартып. Бәхеттиләр түгәрәк, китә ул да тәгәрәк. Йөрәкләр дөрләп янмый, сөюгә урын калмый. Рәнҗемә миңа балам, булмады башка чарам. Кай вакыт шулай тормыш, Алла бүтән борылыш. Нидер була арада, тотып калмый балада. Вакытны сузу артып, өзелер җипне тартып. Вакытны сузу артып, өзелер җипне тартып. Тормыш түгел йөзмәслек, сынау бирмәс түзмәслек. Кояшта чыкмый тормый, болыт таралмый калмый. Рәнҗемә миңа балам, булмады башка чарам. Кай вакыт шулай тормыш, Алла бүтән борылыш. Нидер була арада, тотып калмый балада. Вакытны сузу артып, өзелер җипне тартып.
Сезнең яраткан телеканалыгызның да социаль челтәрләре бар. Instagram, ВКонтакте, YouTube. Тапшыруларыбызны карамыйча калсагыз, нәкъ шушы платформаларга кирип, үзегезгә уңайлы вакытта карый аласыз. Алдагы җырчыбыз бер атна эчендә зур уңышларга ирешеп, лидерлар исемлеген туплый. Без синең белән горурланабыз. Алга таба да бары тик уңышлар юлдаш булсын. Sağınıp bana uyanam, kişede
Яктың мине анысын белем, Өзілмей қалған Өмітлер жіплері Күтә қуаман Сенің келуіне Кешәдә синсіз, бүгінде синсіз Сиңада бәлки ауырдыр минсіз Түнләрін янам, ялгызым қалам Үзліп сағынып таңда уянам Кешәдә синсіз, бүгінде синсіз Сиңада бәлки ауырдыр минсіз Түнләрін янам, ялгызым қалам Үзліп сағынып таңда уянам Түнләрін янам, ялгызым қалам Үзліп сағынып таңда уянам Үзліп сағынып таңда уянам Егетләр, әгәр сезгә салкын булып китсә, әгәр матур фото сүрәтләр күрәсегез килсә, Айгул Ишмаеваның Instagram аккаунтына кирип чыгыгыз. Онда сезне бик тә кайнар фотолар көтә. Бүген ул безнең экраныбызда Көтәм дип исемләнгән җыры белән. Син дип йөрәк тибә, синең хакта уйлым көндә. Бер назлы сүз җитә каршы тора алмам бердә. Төшләремдә дәшем күзләрдән күз яше тамагыманы буласын белмим. Хисләрне яшермим синең кабат, ә мин сине яратам, яратам сине мин. Яратам, яратам мин сине, беләсеңме шулай, шулай була икән. Яратам, яратам мин сине, беләсеңме көтәм, көтәм җавап синнән. Яннарыңа синең сөю тулы күңлем һәр иртә. Сорыйм дисәң, нигә яратканга сине иркән. Төшләремдә дәшем күзләрдән күз яше тамагыманы буласын белмим. Хисләрне яшермим синең кабат, ә мин сине яратам, яратам сине мин. Яратам, яратам мин сине, беләсеңме шулай, шулай була икән. Яратам, яратам мин сине, беләсеңме көтәм, көтәм җавап синнән. Яратам, яратам мин сине, беләсеңме шулай, шулай була икән. Яратам, яратам мин сине, беләсеңме көтәм, көтәм җавап синнән. Яратам, яратам мин сине, беләсеңме яратам, сине икән. Яратам, яратам мин сине, беләсеңме көтәм, көтәм җавап синнән. Юлия Талхинаны салкын көннәрдән коткаручы җылылык чыганагы ул гаилә. Юлия гаиләсен сөендерү өчен кичкә ашка төрле татар ризыклары пешереп сыйларга ярата. Шул тәмле ушкалар белән сыйланып бергәләп сөйләшеп утырабыз ди ул.
сен, güzellerden güzelim. Her şok senin yılmayını görüp dursun gözlerim. Sen şadlansan sevinsin ya, nelerge neşleyimsin. Sen bәхетле bulsan üçün yaydəli Нишлимsin. Sen şadlansan sevinsin ya, nelerge neşleyimsin. Sen bәхетле bulsan üçün yaydəli Нишлимsin. Зәңгәр күктән нурлар шешкән, алсы кояш булыймы? Әллә ярсу күңелеңә шатлык булып тулыймы? Сен шатлансаң сөйінсін я, неләргә нешлеймсің? Сен бәхетле bulsan üçün yaydəli Нишлимsin. Sen şadlansan söyünsün ya, nelərgə neşleyimsin. Sen bәхетле bulsan üçün yaydəli Нишлимsin. Җилләр булыйм әллә, иркәләргә битеңдә. Бир кулыңны өмерлеккә, сиңа гашыйк күптәннә. Сен шатлансаң сөйінсін я, неләргә нешлеймсің. Сен бәхетле bulsan üçün yaydəli Нишлимsin. Sen şadlansan söyünsün ya, nelərgə neşleyimsin. Sen bәхетле bulsan üçün yaydəli Нишлимsin. Яраткан җырчың өчен тавыш бирергә өлгермәдеңме? Борчылма. Безнең сайт синең өчен тәүлек буе эшли. Телефоныңны ал, QR-кодка камераңны куй һәм үзеңнең тавышыңны калдыр. Булат Зиатдиновның язмышы да нәкъ сезнең кулда. Матур җырлар яңгырасын, синең туган көнеңдә.
Динар Бәдретдиновны кышны салкын көннәрендә тормыш иптәшенең җылы сүзләре йылыта. Иртәнге ашны әзерләп, кочаклап, матур сүзләр белән уятса, яхшы кәеф көне буена җитә ди ул. Сөйкемле мөлаем искиткеч Ләйсән Шәйхетдинова янәдән безнең хит-парадыбызда. Кышны салкын көннәрендә аның өчен иң рәхәте ул үз йортында гаилә белән бергә булуы. Тәмле ризыклар пешереп өстәл алдында гөрләшеп утырулары. Әле Ләйсәннең клибын да шул чагында куеп җибәрсәләр, гомумән яшәүләре рәхәт булып китә. Йылыга кебек хисләре таша, сулары кебек, ләкин үткәннәрне кире кайтарулар мөмкин түгел. Синең сүзләр җанга сихәт, бергә чакта нинди рәхәт. Озак яшә, бәхетле бул, сиңа Әнкәй бик зур рәхмәт. Әниен кесине дөньяның яктысым, әниен кесине жанымның яртысым. Әниен ки елама бары елама, әниен ки мин бит гел синең яныңда. Еллар йөгереп үтә икән гомер бик тиз, үтә икән хәзер инде мине дә әни сине куып киләмигән. Бер җеп белән бәйләнгән без, бер җыр белән бәвелгән без, җанда бер
беше bir bütünüge eylemi gelmez Heniyen kesin dünyanın yoktasın Heniyen kesin canımının yaratasın Heniyen ki yılama bara yılama Heniyen ki min bitgelisinin yanında Dünyanın yoktasın Heniyen kesin canımının yardasın Heniyen ki yılama barı yılama Heniyen ki min bitgelisinin yanında Heniyen ki min bitgelisinin yanında gelesinin yanında Дарина Зиннатуллинаның гомумән кәефсез сөргәне юк. Кышкы салкынмы, көзге яңгырлармы, аның йөзеннән елмаю бер кайчан да югалмый. Ә кышның эре-эре кар яуган көннәре илһамландырып җибәрә ди ул. Позиция артта калды. Алда бары тик бер баскыч. Кемнеке булыр икән ул? Без моны тапшырубызны искә алгач ачыкларбыз. Рэнжемэ миңа балам, булмады башка чарам. Кай вакыт шулай тормыш, Алла бүттән борылып.
сайлыйсың. Биик әлі биік әйдә, аякларың талганчы, гөрләтеп яшәп калыйк, яшьлек китеп барганчы. Әнияңке сине дөньяның яктысым, әнияңке сине жанымның яртысым, әнияңке елама бары елама, әнияңке мин бит гел синең яныңда. Рәлиф белән Сафия күңелсезләнеп утырырга яратмыйлар. Әгәр берәр яңалык кәефләрен төшерә икән, алар дуслары белән күрешеп күңел ачарга яраталар. Кичләрен кайнар чәй ясап, яңа ел турында кинолар карарга утыралар. Şiirde urnaşsa da onun kanı yukarı, Irak'a gidip daralar onun uzun yolları. Kama suan nurga türüp balta butıra kala, dünyalarını dalga kumgen bu kala tübeni kama. Kama suan nurga türüp balta butıra kala, dünyalarını dalga kumgen bu kala tübeni kama. Yozların şangıl şeşeker, Türüne akmileşler, Opa karga sibelişer, Kışını kızılı telgeçler. Kama suan nurga türüp balta butıra kala, dünyalarını dalga kumgen bu kala tübeli kama. Kama suan nurga türüp balta butıra kala, dünyalarını dalga kumgen bu kala tübeli kama. Түбән Кама жанға якын, Гүзәл Яшьлек каласы. Горурланам чөнки мине дә шул шәһәрнең баласы. Кама суан нурга төреп балта булдыра кала, дөньяларны далга күмгән бу кала түбәле Кама. Кама суан нурга төреп балта булдыра кала, дөньяларны далга
Җиңүчебезне чын күңелдән тәбриклим. Ул моңа дөрестән дә лаек. Безнең хит-парадыбыз шушы якты нотада төгәлләнә. Сезнең белән бүген булдым мин, Диля Нигъмәтуллина. Исән-имин булыгыз.